Фәрит Вәлиуллин монументаль сәнгатьтә үзенең сүзен әйтте. Болгар безнең музей тыюлыгында аның шулай эшләре бар. Инде бүгенге яңа эшләрендә мин аның шулай безнең борынгы кулъязма китаплар стилистикасын бирергә тырышуы күренеп тора. Булат Гыйльванов үзенең яшь булуына карамастан 20 яшеннән үк инде безнең борынгы тарихны өйрәнеп, Санкт-Петербург шәһәрендә түбәдә киеп йөргән җегет. Шуңа күрә дә аның бүгенге көндә шушы тарихи теманы дәвам итүе бер дә гаҗәп түгел. Һәм инде бүген аның карандаш язган Константин Руденконың Биләр турындагы китабына язган эшләре бигрәк тә кызыклы дип уйлыйм. Чөнки без аның төсләрен күрмәсәк тә, безне уйландырырга һәм шулай ук фантазияны җигәргә ул безне өнди. Шулар арасында миңа калса иң күп менә тарихи жанрда иҗат итүче ул Рөстәм Хуҗин. Аның инде без күрәбез кичкенә миниатюралар да бар. Диварларга куя торган күп фигуралы картиналарда аның тирәндән өйрәнү шулай күзгә чалынып тора. Шул вакытта әйтергә кирәк, ул сәнгать мәктәбендә дә укытты, яшьләр белән бик күп эшләде һәм инде шулай ук бу өлкәдә аның шулай ук укучылары, эшләүче укучылары да бар. Бу күргәзмә бик гаҗәп, чөнки без бүгенге дөресен әйткәндә рәсем сәнгатенең тарихи жанрдагы булган бөтен аның катламын күрергә мөмкинлек бирәләр безгә. Киләчәктә бәлкем бу төркемнең бик зур идеясе бар. Алар инде иҗат проектлары белән дә бик күп безне шулай күргәзмәләрдә җәлеп итеп килделәр. Бәлкем Болгар тарихына, гомумән тарихка гына багышланган шундый күргәзмә залы да булыр, бәлкем галерея дип аталыр. Бик күркәм күренеш һәм аны бик хупларга кирәктер. Мин рәссамнар барысында, сезнең барысында шушы вакыйга белән котлыйм. Һәм инде безнең Кремльдә симпозиум үткән иде һәм анда безнең Төркиядән дә авторлар катнашкан иде. Ташмал дип аталган симпозиумның каталогын бүләк итәм. Һәм шулай ук менә яңа гына табадан төште безнең сәнгать кәрләребезнең, сәнгать белгечләренең иҗат җимеше, безнең Татарстанның соңгы 10 елдагы